Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм җәмәгать. Шушбу самоизоляция дәверендә һәм мәчетләребез ябык вакытта сезнең өчен чыгарыла торган онлайн җомга насихәтенә хуш килдегез. Һәм бүген 17 апрель Рамазан айы башланырга бер ай вакыт калды. Гафу итегез, бер атна вакыт калды. Һәм Шәгъбан аеның бүген 24 көне. Һәм Шәгъбан айы элек-электән гомумән динебездә ул Рамазан аена әзерлек вакыты булып торды. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям да Шәгъбан айы җитсә, ушбу айда бик күп уразаларын тота иде. Гайша анабыз әйткәнчә, бер хадистә әйтелә, мин ди Аллаһ илчесенең Рамазан аеннан тыш тулы бер айны ураза тотуын һич тә күрмәдем ди. Һәм шулай ук ураза тоткан көннәр санының иң күбе Шәгъбан аенда булды дип әйтә Гайша анабыз. Димәк, тулыдан тулы бер айны ураза тотуны Гайша анабыз бары тик Рамазанда гына булды ди Аллаһ илчесенең. Инде әгәр дә шушы нәфил уразаларына килсәк, Рамазаннан тыш башка айларга килсәк, аларның иң күбесе Пәйгамбәребезнең уразалары Шәгъбан аенда булды. Ләкин шулай да, менә ушбу айда, Шәгъбан аенда ураза тоту фарыз булмаса да, ләкин нигәдер күп кенә кешеләр менә ушбу айга бик тә битараф булып карыйлар. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә булай ди: бу айны, ягъни Шәгъбан аен күп кеше гафил хәлдә, пошмас хәлдә үткәрәләр дип әйтә. Һәм ушбу ике хадисне укыганнан соң галимнәребез үзләренә мондый нәтиҗә чыгардылар һәм бер китапта языла. Димәк ди, менә кешеләр битараф булып үткәргән, кешеләр пошмас булып үткәргән вакытларда гыйбадәтне кылу, изгелекне арттыру мустахаб хәл, тиешле хәл булып тора дип әйтәләр. Һәм Аллаһ Раббыбыз да ушбу вакытларда уяу булып, ушбу вакытларда ихласлы булып, бөтен инде тырышлыгыңны башкарып изгелекләр кылуны Аллаһ Тәгалә ярата дип әйтә. Аллаһ Тәгалә ярата. Һәм шуңа күрә менә шул ук тәһаҗҗүд намазының хикмәте дә кешеләр төнлә йоклыйлар. Күп кеше ул намаз турында уйлап та бирмиләр. Әмма ләкин нәкъ менә төнлә күп кеше йоклаган вакытта, төннең 3нче өлешендә торып намаз уку, ул җәмәгать фарыз намазыннан кала иң кадерле, иң мөхтәрәм булган гыйбадәт һәм зур әҗр-савапка ия булган гыйбадәт булып тора дип әйтәләр. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, әйткәнемчә, Шәгъбан айы ул Рамазанга әзерлек айы. Һәм әгәр дә безнең тормышыбыз белән чагыштырсак, менә шул ук спорт ярышлары булсынмы, шул ук мәктәп ниләре булсынмы, менә спорт ярышында катнашырга теләгән кеше, әгәр дә ул менә ярыш буласы көнне, ярыш буласы вакытны инде ярты сәгать калганда, 10 минут калганда әле өендә ятып торса, ул кеше ничек җиңмәкче була? Ул ярышны ничек отып, беренче булып килмәкче була? Мөмкин түгел. Яки мәсәлән, менә безнең бит инде шушы самоизоляциягә хәтле булган мәктәпләребез, безнең балаларыбыз, безнең туганнарыбыз мәктәпкә барып укый иделәр, Һәм әгәр дә 8дә башлана торган дәрескә соңга калып килсә, яки инде дәрес башланырга 10 минут кына калган, 15 минут кына калган, ул бала һаман өендә теш чистартып ятса, мәсәлән, әгәр дә аннан соң укытучылары икеле куйсалар, һәм инде укытучылары шелтә белдерсәләр, бу эшкә кем гаепле булып кала? Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең өчен дә Рамазан айы нәкъ менә шушындый әзерлек вакыты. Ягъни әзерләнергә тиешле булган шушы киләчәк ай. Һәм Шәгъбан айы ул безнең өчен инде менә шушы трамплин кебек, безне шушы айга китерә торган әзерлек айы булып калырга тиеш. Һәм инде, мөхтәрәм җәмәгать, ушбу Рамазан айына без инде
рухи яктан да һәм тәнебез җисми яктан да әзерләнергә тиешбез. Һәм инде җаныбыз да, акылыбыз да, тәнебез дә шушы Рамазанга әзерләнеп керергә тиешле. Һәм менә әгәр дә уразаны Рамазан ayын намаз белән чагыштырсак, намаз гыйбадәте, намаз уку, ул динебездә иң зур гыйбадәт, иң улуг гыйбадәт. Һәм намазны башкарыр алдыннан без җәмәгать бик күп әзерлекләр башкарабыз. Намазыбыз уңышлы булсын, намазыбыз тулы булсын, намазыбыз зур әҗр-савапка ия булсын дип, без җәмәгать ул намаз алдыннан берничә эшләрне эшлибез. Мисал өчен шәригатыбызда намаз укыр алдыннан без азан әйтәбез, шулай бит, азан әйтеп без үзебезне һәм тирә-яктагы булган кешеләрне шушы намазга инде шакырып әзерлибез, игълан итәбез. Җәмәгать тиздән намаз була. Һәм шулай ук җәмәгать, менә мәчетләребез ачык булган вакытта ирләр җәмәгать намазларына җыела иделәр, җәмәгать намазына килә иделәр. Һәм инде кызганыч без хәзер инде шушы намазларны җәмәгать рәвешендә мәчеттә башкара алмыйбыз. Мәчетләребез бикле, ләкин мәчеткә килү, җәмәгатьтә булу ул элек-электән намазга бер әзерлек булган. Һәм иншалла ушбу көннәребез дә үтеп китер, һәм яңадан мәчетләребез ачылыр, җәмәгать намазы башкарылырлар. Һәм шуңа күрә җәмәгать уку ул да намазга әзерлек. Һәм дә сөннәт намазлары, кайсы бер фарыз намазлары алдыннан без сөннәт намазларын укыйбыз. Иртәнге намаз булсынмы, ул өйле намазы булсынмы, яки кайсы берләрнең артыннан сөннәт намазларын укып куябыз. Шул ук өйле намазы булсынмы, ахшам ясту булсынмы, менә булар бөтенесе сөннәт намазлары безгә фарыз намазга, фарыз намазы булган, иң мөһим булган һәм Аллаһ каршында җавап бирәчәк булган намазыбыз фарыз намазларына бер әзерлек, бер әзерләнү булып торалар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, акыл иясе шушы вакытын бик тә кадерләп тотарга тиеш. Һәм тормышының кыйммәтен дә белергә тиеш, изгелек кылу чорларын да ул бик тә инде көтеп алырга һәм файдалы итеп кулланырга тиешле. Һәм менә шушы бүгенге очрашуыбызда, шушы утырышта мин сезгә берничә киңәшне әйтеп узасым килә. Нинди рәвештә без әле калган атнада, әле безнең Рамазан башланырга бер атна бар. Менә шул калган атнада ничек итеп әзерләргә микән? Ничек итеп безгә шушы Рамазан ayын көтеп алып, башлап җибәрергә микән? Иң беренчесе, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, Рамазан ayында безне борчырлык һәм безгә мәшәкать китерерлек эшләр булса, ул эшләрне алдан эшләп кую тиешле. Һәм шуңа күрә гаилә башлыклары, ирләр, әтиләр, әгәр дә мәсәлән, нинди дә булса, зур сатып алулар кирәк булса, алар аны алдан карап куярга тиешләр. Әгәр дә мәсәлән, шул ук он кирәк булсынмы, ярмалар кирәк булсынмы, яки башка төрле азык-төлек кирәк булсынмы, чөнки без бит инде сәхәр ашыйбыз, без бит ифтарлар кылабыз, шулай бит. Менә Рамазан ayында бу безне, бу мәшәкатьләр безне борчымасын дип, алдан хәстәрләп кую кирәкле. Шулай ук кайсы бер гаиләләр инде Рамазан ayының уртасы килеп җиткәч, ахырына таба якынлашкач, гаеткә әзерләнә башлыйлар, киемнәр булсынмы, бүләкләр булсынмы, кайда үткәрәбез, туганнарны җыябызмы дип, менә шул хакта уйлана башлыйлар, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шул әзерлекләрне Рамазан алдыннан башкарсак иде. Сәбәбе нәрсәдә? Ни өчен Рамазан вакытында моны эшләргә инде бик үк кирәк түгел, алдан әзерләп куярга тиешле. Ни өчен? Чөнки безнең өчен Рамазан ayы ул изгелек вакыты һәм гыйбадәт кылу вакыты. Һәм вакытыбыз Рамазан ayында, русча әйтмешли, эффективны үтсә иде. Һәм менә шушындый тормыш кирәк яраклары, алар Рамазан ayы алдыннан эшләнеп бетсәләр иде. Һәм икенче киңәшем, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, һәрбер кеше Рамазан ayында башкарыла торган гыйбадәтләргә ул ияләнергә тиеш. Ул гыйбадәтләрне ул баштан ук инде аларга әзер булып торырга тиеш. Менә шул ук ураза тоту булсынмы, шул ук Коръән уку, хәтем кылу мәсьәләләре булсынмы, яки таравих намазлары булсынмы. Чөнки безнең Рамазан ayы ул безгә нәрсәсе белән аерылып тора башка айлардан?
Без Рамазан айында ураза тотабыз, без кичләрен тәравих намазлары укыйбыз һәм без Коръән укыйбыз. Коръәнне хәтем чыгарга тырышабыз. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә әйтергә кирәк, минем бер дустым бар. Ул менә узган Рамазан айында шушындый бер бик тә хикмәтле сүзләр әйтте. Менә ди, әгәр дә ел дәвамында, әгәр дә дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе, понедельник, четверг көннәрен уразада үткәрсәң ди, Рамазан айында уразаның бер авырлыгын да тоймыйсың ди. Ә безнең ничек җәмәгать, безне әгәр дә уйлап карасак, әйме, безнең халык әгәр дә Рамазан айы башланса, һәм бигрәк тә безнең узган Рамазан айларыбыз, алар җәй көне булды, иссе вакытында булды, көннәр озын, кояш кыздыра, авыр, әйме. Рамазан айы башланса, беренче бер 5 көн ул шундый безнең теге ничек әйтим инде, кан басымы югары, башлар авырта, теге менә киреп бара торган, безне тәртипкә китерә торган көннәр булды. Аннан соң гына без тынычланабыз, аннан соң гына инде уразаның авырлыгын сизми башлыйбыз. Әмма ләкин башында безне дерелдәтеп ала. Ә сәбәбе соң нәрсәдә? Сәбәбе без җәмәгать уразага күнекмәгәнбез икән. Безнең гарәфә булсынмы, гашура көннәре булсынмы, безнең һәр айны 3 көн ураза тоту ниләре гыйбадәтләре булсынмы, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе нәфил уразалары булсынмы, ни өчендер без алардан коры калып, без җәмәгать уразага инде ураза тотуны онытканбыз. Һәм Рамазан айы башлангач, менә шушындый ух-вах килеп, авырлык кичерәбез. Һәм шуңа күрә әзерлек, Рамазан айына әзерлек, менә шул нәфил уразаларын тотып, үзеңнең организмыңны, тәнеңне әзерләү. Шул ук мөхтәрәм җәмәгать, фарыз намазлары булсынмы, шул ук җәмәгать намазлары булсынмы, әйткәнемчә, без бит инде тәравих намазлары укыйбыз. Шулай бит. Менә бигрәк тә хәзерге шартларда инде күп халык өйдә утыра. Самоизоляция һәм башкасы, балалар безнең хәзер мәктәптә түгел, ә инде дистанцион аша укый башладылар. Шулай бит, ягъни гаилә тулысынча өйдә утыра. Ә нигә соң безгә Рамазан айына хәтле булган шушы вакытны файдалы итеп кулланмаска? Җәмәгать намазларын башкармаска. Менә җәмәгать намазы өчен белгәнебезчә, әҗр савабы 25 мәртәбә, икенче бер хадисләрдә 27 мәртәбә артыграк бирелә дип әйтелгән. Бер кеше намаз укуына карый, җәмәгатьтә намаз укуы, ул аңа 27 тапкыр артыграк әҗр савап бирә. Һәм әгәр дә шул намазларны башкарганда артыңа инде хәләл җәфетеңне бастырсаң, яраткан балларыңны куйсаң, һәм гаиләңне җыеп намазыңны башкарсаң, нәрсә була мөхтәрәм җәмәгать? Ул намазыбыз беренчедән җәмәгать намазы була, икенчедән без гаиләбезне ушбу киләчәк тәравих намазына күндерәбез, ияләндерәбез. Һәм шул рәвешле иншааллах Рамазан айында укылачак тәравих намазларына да без аларны күнектерәбез. Һәм үзебез дә күнегәбез. Һәм шуңа күрә җәмәгать намазларын бергә башкарсак иде. Һәм фарыз намазларыннан тыш, төнге намазлары булсынмы, сөннәт намазлары булсынмы, нәфил намазлары булсынмы, аларны үзебез, якыннарыбыз, туганнарыбызга да инде укырга әйтеп, шушы намазларны укып ияләнсәк иде. Һәм инде өченче мәсьәлә әйткәнемчә, ул Коръән уку мәсьәләсе. Һәм Рамазан айы элек-электән Коръән айы дип башкарылды. Галимнәребез Рамазан айы башланса, дәресләрен калдыра иделәр, һәм инде башка мәшәкатьләрен калдыра иделәр, үзләрен тулысынча Коръән укуга багышлый иделәр. Һәм без, мөхтәрәм җәмәгать, Коръән укуны да инде яңадан яшәтеп җибәрсәк иде. Яңадан да кабатлап инде башкарсак иде. Көндәлек эшләребезгә Коръән укуны да кертсәк иде. Һәм монда да берничә мөһим мәсьәлә бар. Ул да булса, күләменә карый сыйфаты безнең өчен һәр вакыт мөһимрәк булды. Һәм Коръән укыганда да Коръәнне күп иттереп, инде мәгънәсен аңламасаң да, шыш-пыш-тырпыр килеп укысаң да, мөхтәрәм җәмәгать, Коръәнне уку һәм аның мәгънәсен аңлау, тәфсирләрен уку, ул һәр вакыт инде аның дәрәҗәсе бермә-бер югарырак булды. Ни өчен? Чөнки Коръәнне аңлап укыганда, аның мәгънәсен, аның тәфсирен укыганда, син әле Коръән укыган хәрефләр өчен генә түгел, аның мәгънәләренә дә төшенеп, җәмәгать нәрсә?
синең йөрәгең дә әзерләнә. Синең йөрәгең дә шушы Коръәннең мәгънәләренә төшенеп, иманың ныгый башлый, тәкъвалыгың арта башлый. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Вәләү анзална һазал Кур'ана ала джабалин ларa'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatилlah." Әгәр дә ди, без бу Коръәнне тауга иңдергән булсак, син аның Аллаһтан куркып дерелдәп торганын күрер идең, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә ушбу изге китабыбыз, Коръән китабы, әгәр дә тауларны дерелдәтсә, менә без аны аңлап укысак, ул безнең күңелебезне һичшиксез йомшартыр иде. Һәм калбыбызны да һичшиксез инде калбыбызны да инде йомшак һәм инде тәкъвалы кылыр иде. Һәм Хасан ибн Гали исемле бер галим үзенең бер сүзләрендә булай дип әйтә: "Сезгә кадәр яшәгән буыннар Коръәнне Аллаһтан, Раббыларыннан килгән хат итеп күрделәр", ди. Һәм төннәрен алар уйланып укый торган булганнар, һәм көндезләрен дә Коръәнне зарыгып эзләгәннәр, дип әйтә. Һәм менә бу сүзләрне аңлар өчен, җәмәгать, менә искә төшерегез. Менә без моннан 15-20 ел элек хатлар языша идек. Шулай бит? Туганнарыбызга, якыннарыбызга, дусларыбызга хат язып җибәрә идек, һәм ул хат 2-3 көн үткәч, инде адресатка барып җитә иде, ул укый иде, аннан соң ул җавап язып, безгә аның җавабы да тагын 3-4 көннән соң килеп җитә иде. Һәм без шул хатларны ничек иткәнегезне хәтерлисезме? Яздым икән, укыдым икән, күрдем икән, нинди хәбәрләр языр микән дип, без бик тә зарыгып көтә идек ул хатларны. Һәм дөрес, бүгенгесе көндә дә инде ул хатлар бик кулланылмый, бүгенгесе көндә һәрбер кешедә телефон, WhatsApp булсынмы, Telegram булсынмы, ләкин без һаман якыннарыбыздан, туганнарыбыздан хәбәр көтәбез. Хәтта менә әти-әниеңә кунакка барсаң да, хәтта шул ук шәһәрдә яшәсәң дә, кире өеңә кайтканда, әниең нәрсә дип җавап бирә? "Эй, улым, кайтып җиткәч язып җибәрерсең инде, кайттык инде, килеп җиттек инде. Эй, балам, барып җитсәгез, кайтып җитсәгез, авылыгызга, шәһәрегезгә, йортыгызга, илегезгә инде язып хәбәр итерсез", дип әти-әниләребез теләп калалар. Һәм менә бу җәмәгать теләкләребез безнең Коръән укуга, Коръәнне аңлауга да алар шушындый рәвештә булырга тиешләр. Һәм Рамазан айы башланырга әле безнең вакытыбыз бар. Әгәр дә Коръән уны укып башлап җибәрсәк, һәм инде Коръән мәгънәләрен аңларга, тырышырга бик зур тырышлык куйсак, һәм инде бүгенгесе көндә кибетләребездә дә тәфсир китаплары, һәм инде аңлатмалар рус телендә, татар телендә, алар җәмәгать бик тә күп. Һәм шуңа күрә Коръән укыганда аның гарәпчә язмасын гына түгел, аның мәгънәсен, аның тәфсирен дә укысак иде. Һәм инде әйткәнемчә, шушы Рамазанны каршылар өчен әзерләнергә тагын бер киңәшем, ул да булса, гаиләбезгә, гаилә әһелләребезгә, балаларыбыз булсынмы, әти-әниебез булсынмы, яраткан хатыннарыбыз, ирләребез булсынмы, аларга Рамазан айы турында сөйләү, аларга хәбәрләр җиткерү, аларны Рамазан белән кызыктыру. Аларны җыеп, менә балалар, менә якыннары, менә әти-әни, Рамазан айы килә, беләсезме, бу бит изге ай, беләсезме, бу айда менә шушындый гыйбадәтләр кылына, әҗр-саваплар арта, бу айда безнең кадер кичәсе бар, бу айда Аллаһ Раббыбыз гөнаһларыбызны гафу кыла, намазлар башкарсак, иманлы рәвештә уразаларны тотсак дип, без менә шушындый әңгәмәләр үткәрсәк, Рамазан айына кергәндә без генә түгел, безнең якыннарыбыз да шушы айга әзер булыр иделәр. Һәм бу айның тәмен дә татыр иделәр. Бу айга игътибарлы һәм инде химмәтләрен дә юнәлтер иделәр. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә Коръәндә әйтә: وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Гаиләңә намазда булырга кушты. Һәм бу эшеңдә сабырлы булды. Без синнән ризык ашату сорамыйбыз. Без сине ризыкландырабыз. Һәм эшнең ахыргы уңышы да тәкъвалыкта булганнарга бирелер, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Гаиләңә намазда булырга кушты. Һәм бу эштә сабырлы булды. Ягъни
турыдан туры кайтып, менә җәмәгать бетте, все, бүгеннән намаз укыйбыз, бүгеннән ураза тотабыз дип, кырт кисмә дип әйтә. Сабырлы бул ди. Аларга әмер итти, аларны кызыктыр, аларга төрле шушы хикмәтләр сөйләп, аларның күңелләрен үстер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без үзебез һәм якыннарыбызны, туганнарыбызны, таныш-белешләребезне һәм бигрәк тә гаиләбезне шушы Рамазан аена әзерләп, аларның күңелләрен үстерсәк иде. Әйе. Һәм инде мөхтәрәм җәмәгать, соңгы сүземдә әйтәсем килә, әлбәттә соңгы киңәшем ул инде дуга кылу. Дугада булу. Һәм Аллаһ Раббыбызга ялвару. Тормышыбызда, вакытларыбызда Аллаһ Раббыбыз бәрәкәт бирсен иде дип өметләнү. Чөнки җәмәгать Аллаһ Тәгалә тәүфыйк һидаятын бирмәсә, без нинди генә яхшы кеше булмыйк, уңышка ирешә алмыйбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбызга ялварып, Аллаһ Раббыбызга дугада булыйк. Һәм галимнәребез дә борынгы заманнарда яшәгәннәр, барысы да алар дуга кыла торган булганнар. Аллаһумма баллигна Рамазан, Аллаһумма баллигна Рамазан дип дуга кылганнар. Эй Раббым, Рамазан айларын каршыларга насип әйләсәң иде. Эй Раббым, Рамазан аенда кылган изгелекләрне кабул кылсаң иде дип һәр вакыт дугада булганнар. Һәм без дә мөхтәрәм җәмәгать дугада булыйк. Аллаһ Раббыбыз тормышларыбызга бәрәкәт бирсен һәм вакытларыбызны файдалы үткәрергә насип әйләсен һәм Рамазан аенда күркәм рәвештә каршылап, Рамазан аенда чистарынып, гөнаһларыбыздан пакланырга һәммәбезгә дә Аллаһ Раббыбыз насип әйләсен. Һәм шуның сүзем белән инде җомга очрашуын тәмамлыйм. Инде иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.